Алтын чайкый сирень яфрагын, җил китә тукты йөрәгендә. Ак төнендә мин күрдем хыялын, шул хыялда бар әйбер ак төсенә. Кош канатын чирпеп җибәрер, һәм килүенә мин шунда ук сизәрмен. Ак төнендә син белән китербез, кая мин белмим, кайларга һич белмәм мин. Ник бу төннәр кала хыялларда? Ак төннәр таралды болытлар кебек, җил параслы яңа яфракларга. Күрәм бит, ишетәм таныш тавышын, ник бу төннәр кала хыялларда? Шәфәк төсе һәм күк капусы, үткәнемнең шәүләнең төсе кара. Кабатлансын, тәшем кабатлансын, тик ак төннәрен кыскарып кына бара. Йөрәгемдә өметем биредә, һәрбер көнгә һәм төнгә елмаям мин. Мин ышанам төштә түгел эндә, сине очратырмын, сине күрә алам мин. Ник бу төннәр кала хыялларда? Ак төннәр таралды болытлар кебек, җил параслы яңа яфракларга. Күрәм бит, ишетәм таныш тавышын, ник бу